Барс Медиа компаниясы тәкъдим итә. Барс Медиа аудио һәм видео кассеталарны күпләп сату буенча Казандагы иң ире компания. Аудио һәм видео кассеталар, компакт һәм DVD дисклар, MP3 һәм MP4 форматлары. Теләсә кайсы мәгълүмат саклау җиһазы һәр вакыт сатуда. Көн саен яңа продукция, татар, рус, чит ил җырлары, караоке, кызыклы кинолар, компьютер уеннары һәм программалар. Үзеңә кирәген сайлап ал. Голубятник урамы 20А. Телефон 19 14 66. Бары тик лицензияле дисклар һәм бары тик Барс Медиа складында. Музыкаль композицияләр яздыру, заманча аранжировка, тавышны көйгә кушу, югары сыйфатлы мастеринг. Буларның барысында Барс Медиа тон студиясендә башкарырга була. Безнең телефон 197979. Рәхим итегез. Микрофон кабызга. Йылдызлар яктысында. Кәеф ничек, начар газета. Аның белән күкәй итеп тә, обой ябыштырып та, хуҗалыкта файдаланып та булмый. Чөнки кәеф ничекне бөтен кеше яратып укый. Сенсацион хәбәрләр, башкалар казып чыгара алмаган кызыклы мәгълүмат, эксклюзив интервьюлар, көндәлек яңалыкларның каймагы, сканворд, йылдызнамә, мәзәкләр, папарацци күчтәнәче, кызыклы конкурслар бары тик Кәеф ничек газетасында. Кәеф ничек яңа карашлы газета. Язылу индексы 00200. Hayırlı geç muhterem dostlar, muhterem туганнар, әтиләр, әниләр, бәбиләр, muhterem кардәшләр, милләттәшләр, кышкы татарча солянка дип исемләнгән концертыбызны башлап җибәрәбез. Һәм башлап җибәрәбез әлеге кич дәвамында сезнең белән бу сәхнәдә алып баручылар булыр. Татар радиосының диджейлары Булат Бәйрәмов һәм мин Гөлназ. Димәк, беренче итеп без сәхнәгә чакырырбыз Көн-төн группасын. Ни өчен дигәндә, чөнки Ни өчен дигәндә үзегез белеп торасыз, мөхтәрәм җәмәгать, көннәрнең иң кыска, төннәрнең иң озын вакыты. Димәк, логик яктан бик дөрес булыр. Нәкъ әлеге төркем белән бүгенге татарча солянканы башлап җибәргә. Димәк, каршы алыгыз Көн-төн группасы. Birinci kar yağan şahta, elle nişli күңелем. Bargan jirden tuğtalamda, şaypalamın tügelemin. Birinci kar intege yar, bizlerime düşesin gül. Vardı niyasın anlattım şarşı, senin yanına yürek gül. Birinci kar Bizlerime düşesin gül. Vardı niyasın anlattım şarşı, senin yanına yürek gül.
Muhterem cemaat, Gün-Tün gruppası. Qarşı alığız Sümbül Bilalova. Sümbül Bilalova. Onlarında uzun yollar yatar, ak yıldızlar yava uralır. Şulay izli düşlerimde, tek bəxtə günə yuradım. Tek bəxtə günə yuradım. Nişig aytdim son, nişig aytdim. Düşlərimdə seni görgənə, sen yurağan ak yıldızlı yoluna. Xəyalımda birgə ikənlər. Aqar yalğan buzlu tərəzəgə, tek min senin birdən bir işin. Sönməz senin, sönməz ümitlərin. Gelir senin birdən bir kışın. Gelir senin birdən bir kışın. Nişig aytdim son, nişig aytdim. Düşlərimdə seni görgənə, sen yurağan ak yıldızlı yoluna. Xəyalımda birgə ikənlər. Gümürlerim sensiz öter bulsa, düşlerimni zinhar sırama. Uzun yollar siğa iltmigen, yurama sen bəxt yurama. Yurama sen bəxt yurama. Nişig aytdim son, nişig aytdim. Düşlərimdə seni görgənə, sen yurağan ak yıldızlı yoluna. Xəyalımda birgə ikənlər. Sen yurağan ak yıldızlı yoluna. Xəyalımda birgə ikənlər. Xəyalımda birgə ikənlər. Sümbül Bilalova. Kil hele, kil. Kilem. Biraz aşıp jiribіз sen bilen.
Bir-birimizni izlep. Gülnaz, men seni köpne Сұрауым көрген, бар көпне еді, білген иә, кішін деймін, иә. көп оқыған кішін дейсің, Бик көп йыллар дөньяда яшәгән. Татар эстрадасын белән яхшы танышмы син? Әлбәттә. Әлбәттә, мен. Нинди темага җырлар күбрәк менә синеңчә? Минемчә бармы? иң күп тема ул теге туган як, әниләр турында, мәхәббәт турында бик күп җырлар. Бәхет, алтын әйберләр турында. Мәсәлән, Мәсәлән, алтын муенса, алтын алка, алтын балда. Дусларны кая калдырдың? Дуслар шул мәхәббәт инде ул. Аларны шулай яратасың, хөрмәт итәсең. Дуслар шәлбәттә. Шулай дигән. Әйе. Җәмәгать менә соңгы вакытта чынлап та теге дуслар турында җырлар ул бик күп. Менә соңгы арада мин берсен генә аерып алыр идем аның. Аңа клип та төшерелде. Хит парадларда да ишетеп бик яхшы беләсез. Күргәнегез бармы дуслар турында җыр? Әйе, хит парадлардан деме ишеткән бар. Һәм шул җегетне чакырабыз. Хәзер Илнар әлеге сәхнәгә Гәрәев. каршы алыгыз. Илнар Гәрәев. Sizdə uylısızmız tınğı vaxtlarda İskə olan məktəb yılların Ömür ütkən sayın sizni sağınğanğa Şul yıllarga kitə uylarım Sağınamın sizni görüşür bizmigen Aşraşırga ide dostlarım Selamlarımız sizge işik eytim iken Siz paylarda iken dostlarım Selamlarımız sizge işik eytim iken Siz paylarda iken dostlarım Üsep taralıştık, hatlar yazışmadık Kimden kayda gitti yolları Benim dostlarımın indi ıstırmışı Vardır hazır kızı uğları Sağınamın sizini görüşür bizmiken Aşraşırga ide dostlarım Selamlarınız sizge işik eytim iken Siz paylarda iken dostlarım Bizge yılışıp ışraşular kirek İske alıp mektep yılların Birge iske alıp dağın cırlar idik Bizning yaşlı gibi cırların Sağınamın sizini görüşür bizmigen Işraşırga ide dostlarım Selamlarımız sizge işik eytim iken Siz paylarda iken dostlarım Sağınamın sizini görüşür bizmigen Aşraşırga ide dostlarım Selamlarınız sizge işik eytim iken Siz paylarda iken dostlarım Selamlarınız sizge işik eytim iken Siz paylarda iken dostlarım
Атлауларың йөрішің хәрәкәтің Нәк біздіңше Құдай хикмәті Сендә қаным, сендә минем ғәдәтім Қадірлі мәшәқәтім Баламның баласы, күзімнің қарасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Баламның баласы, күзімнің қарасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Қарт әнилер, қарт әтилер болуы Бәхет екен ұнатуы Яшәүнең бездән сында қаласы Әй, баламның баласы Баламның баласы, күзіңнің қарасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Баламның баласы, күзіңнің қарасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Баламның баласы, күзіңнің қарасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Баламның баласы, күзіңнің қарасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Балдан шекерлерден татлы мәхәббәт алмасы Рафаэль һәм Динал Латыповлар. Булат, қаралем. Бір сұрысы бар сенен. Булат, сен менә баянда ойнай білесің ме? Білем, разынаты күбәләгімнен шығыртата. Білем, екен білмәсің де баянда ойнай. Ей, Аллам. Гитарада? Гитарада шиірдәм енді әлі неге бір шында. Дрин. Ой, әміне орган деген музыкаль шынды инструментта. Тегелгін әйте алмайман сен. Нишек? Ойнап қарағаным yok әлі. Әміне тальянда ойнай білесің ме? Тальянда мен ойнай білмеймін һәм ойнамаймын да. Не үшін дегенде мен бір жыршыбызны білемеймін. Ике республикаға бір өкіне ол. Шындай бір, шындай. Яқшы кіші көп боларға тешмейтін деме, яқшы кіші боларға. Исімін айтайым ма? Сен де білесің ме? Білем. Кім? Фәнвали Ахметов. Дұрыс. Қаршы алыңыз. Сахнада Фәнвали Ахметов. Ube şeşlerinden sıybap İrkelemi iken boynunda Utlarında yandırada iken Kızlarında tundırada iken Utlarında yandırada iken Ey usalda iken bu dünya Tegermeş kebek tegeri de Gel tegeri iken tuktamıy Şakırımların şakırım tügel ona Yıllarını yılga şutlamıy Şakırımların şakırım tügel ona Ey usalda iken bu dünya Ezme vurday kışlı yigitlerini Tal şıbıqtay bögüp yılada Bir mertebe yeşettirir işin
Qapqarı iken unlata Qal şıvıqtay bögüp yılata Usalda iken bu dünya Buzlarında tundırada iken Yandırada iken utunda Tik utuna salıp yandırsa da Kızlarına salıp tundırsa da Tik utuna salıp yandırsa da Hiç duydurmay iken bu dünya Nik duydurmay iken bu dünya Nik duydurmay iken bu dünya Fazıl Ahmedov. Rahmet. Allah'a şükür. Bizim natur abiler Ay kelgan Allah rahmet bek zor etip. konsertimizga. Bek zor rahmet. Barışma Шығам. Гүлназ, сеңа да шешек берілер әлі біраз. Бирилер. Үш концерт алып барсаң шулай сахнада. Әйе. Гүлназ, Әйе. сен балалар бақшасында жырлаған біраз жер хатırlыйсың ба? Хәтерлейм менә. Булат беләсең нәрсә? Кыш җитүгә яңа ел алдыннан шулай бастыралар иде мине. Табуреткага ма? Әйе, кечкенә булыр идем Ие, шунда. ие, кечкенә Итәкне буласың. булай тоттыралар иде дә теге. Һәм? Шыршы без сине сагынып көттек ел буе. Кеше чыгарып. Сендегі болған мұң еме Гүлназ. Ул бір кішіде юқтыр мағайын. Керек те түгел әйе. Бәлки. Тәрбиешілер қоя қарадылар екен, еме? Без үзебез өйрәндек. Тәрбиячеләр алар телевизор карады. Қызғаныш. Міне қазір шығашақ балаға бәхет күбірәк елмайған. Ишін дегенде вақытында көріп алғаннар талантын, енді музыкаль тәрбия, дәріс тәрбия бергеннер. Һәм нәтиҗәдә ул Һәм зур нәтиҗәдә. сәхнәдә чыгыш ясый. Димәк, кечкенә Каршылыгыз. йолдыз чыгыбыз. Пума! Qonaq bo'lib birga ketigani aydashayga O'zimizni jaylab ketigayda qo'noqqa Qonaq bo'lib birga ketigani aydashayga
Neni yıldız şığımız Puma. Neni yıldız şığımızga neni gine Спасибо. kişkine büleklerimiz. Pırşak. Zor rahmet sana Rima, zor rahmet. Bana iptaş kızlarının seversin haligi kinder sürprizler bilen. Kişli alkışlar yağdırı gali, kumi gale. Haligi yani yıldız şığımızını. Mene kimlerini Евровидение'ga жібере керек, ha? Zor rahmet Rima. Bir Don Juan etken bit, yaratan bağlarını analары yaş bulsa deyip. Bulat. Qoyan табасың сен шундай әйберләрне. Қой язылған мындай әйбер. Андай бірлер интернетта бик көп ул. Барында мәзәкләр деген жыр шалт китереп басасың да, унаң хәтле мәзәкләр килеп чыга. Мәсәлән? Яратлар хатын кызлар турында. Берәрсе Хатын хәтерлисеңме? кызлар турында бар бер кара юмор, әгәр дә камераларын сүндереп куйсалар, һәм минем дә торучы кызлар үпкәләмәсәләр. Сөйләп Сөйлимме карыйсың. бер? Аллага Әйтимме? тапшырып әйдә. Әгәр дә теләгең булса, һәр хатын кыз синең аяк янында булырга мөмкин ди. Иң мөһиме иягенә туры тидергә кирәк ди. Гафу итегез, мин кабаттан гафу итмәм, Булат, чынлап та жүнләргә Ялам берәр хәтта. юкмысың, берәр яхшырагы. Бар, жүндерәкләр бар, жүндерәгә мытсын яздырсагыз, ярый камерага төшерсәгез була. Хатын кыз һәр бер ираттан миллионер ясый ала ди. Әгәр дә теге миллиардер булса. Әйе. Дөрести. Булат, әйдә җырчыларыбызга кайдык, һәм мәхәббәт темасын дәвам итик. мәхәббәт Каршы алыйк бергәләшеп Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл Әхмәтова. Уйлам әле, картаям дип. Күзүгүгө карап муңаясың, ак шишелерең кат-кат саныйсың. Әлләйнеде юрини әйтер дип, мине микән шулай саныйсың. Әлләйнеде юрини әйтер дип, мине микән шулай саныйсың. Уйлам әле картаям дип, үзем әле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Уйлам әле картаям дип, үзем әле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Ясынығына гүлләр шешкә атмай, матур гүлләр бар бит күзүдә. Җыерчыклар сирпеп бер елмайсың, яшьлек балкыгандай йөзеңдә. Җыерчыклар сирпеп бер елмайсың, яшьлек балкыгандай йөзеңдә. Әйтмә әле картаям дип, үзем әле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Әйтмә әле картаям дип, үзем әле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Моңаймашы иркәм бердә юкка, ак шешеләр бит яллар бизәгән. Картаймыйбыз, олыгайдык кына, тик сүндерми кайнар хисләрне. Картаймыйбыз, олыгайдык кына, тик сүндерми кайнар хисләрне. Әйтмә әле картаям дип,
Güzel Ахматова. Булат, миңа беләсеңме сәхнә артында әле генә бер егет нәрсә диде. Нәрсә диде яратам дигәндер инде. Юк, яратам димәде. Ие. Минем дустымның хатыны хатынымның дустыннан яхшырак диде. Менә бу нәрсә дигәнне аңлата. Әнә бер ярат көлә башлады. Көлә башлады шул. Беренчедән беләсең нәрсәне аңлатам? Нәрсәне? Син әле яшь дигәнне аңлата Гөлназыйм. Ул сиңа кирәк түгел, ялгыш син әйткәннәр. Икенчедән тормыш концерт дәвам итә дигәнне аңлата. Һәм нәкъ менә шул теманы дәвам итеп, сөйгәнемнең сөйгән яры дип, алдагы җырчыбызны чакырырга рөхсәт бирегез. Димәк, каршы алыгыз. Чалыгыз Алсу Абелханова. Үткән эзләрдән тагын бер кайтып, язмыш ялгышын төзәтер вакыт. Адымнарыңнан кар бәхет чәчеп, үтәрсең кебек миңа нур атып. Уртак сукмаклар үтәбез кабат, сөю хисенең чәчләрен тарап. Күзләр кермәгез арага безнең, ярат син мине кабаттан ярат, ярат син мине гомергә ярат. Күзләрдә калган сөю чәчкәсен, сулышын биреп килә исенәсен. Бөреләр шутарын наз җылысыннан, бер гөлемә салкын тимәсен. Уртак сукмаклар үтәбез кабат, сөю хисенең чәчләрен тарап. Күзләр кермәгез арага безнең, ярат син мине кабаттан ярат, ярат син мине гомергә ярат. Уртак сукмаклар үтәбез кабат, сөю хисенең чәчләрен тарап. Күзләр кермәгез арага безнең, ярат син мине кабаттан ярат, ярат син мине гомергә ярат. Уртак сукмаклар үтәбез кабат, сөю хисенең чәчләрен тарап. Күзләр кермәгез арага безнең, ярат син мине кабаттан ярат, ярат син ярат гомергә ярат. Алсу Абелханова. Сезгә дә күренми, миңа да күренми Гөлназга, Гөлназ. Нәрсә булды тагын, нәрсә? Борынны җимерделәр, әллә Аллам сакласын, Гөлназ нәрсә булды? Җылама инде, балакаем, кил инде, кил. Җылыйм. Нишлә? Кайтам мин хәзер. Китәсеңме ни тагын? Әнинде сагындым. Эй, балакаем. Юкмысың берәрегездә конфит? Ха? Нишлимсең? Ничек кенә җылап? Җырла. Ага. Әниләр турында җыр җырла. Әниләр турындамы? Әйе. Куркам бөтен әниләр мине җырлый башласам, чыгып качырлар моннан дип. Алайса башам. бүтән кеше җырласын. Эшләргә Алту юк кайтам. Яхшы җырласын алайса, беләсеңме кем? Ярыймы? Илнар Сайфиев. Ярый. Әниләр турында. Ярый. Каршы алыгыз. Илнар Сайфиев.
şekiler yuvaldı Sabi şahda dik bir jırım Yoldaşım bulup kaldı Bişik jırım enkem jırı İlahi jırımdarsın Yüreğimni üzdirip ama üzdirdik üzülmesin Bişik jırım enkem jırı İlahi jırımdarsın Yüreğimni üzdirip ama üzdirdik üzülmesin Şahında canlı şaykar kisire Bişik jırı enkem jırı Yuvanırga seni kire Bişik jırı enkem jırı İlahi jırımdarsın Yüreğimni üzdirip ama üzdirdik üzülmesin Bişik jırım enkem jırı İlahi jırımdarsın Yüreğimni üzdirip ama üzdirdik üzülmesin Jırlarını küttürülsün Dik enkemnin bişik jırı Barsınan kadirlisi Bişik jırım enkem jırı İlahi jırımdarsın Yüreğimni üzdirip ama üzdirdik üzülmesin Bişik jırım enkem jırı İlahi jırımdarsın Yüreğimni üzdirip ama üzdirdik üzülmesin Yüreğimni üzdirip ama üzdirdik üzülmesin Üzdirdik üzülmesin Üzdirdik üzülmesin Biz rahmet. Biz İlmar rahmet. Sayfiyev. Biz rahmet. Син дә сикереп киләсең мәле? Гөлназ нишәп менә мин карап торам да монда сәхнәгә. Нишәптер безнең бердә биючеләребез күрми монда. Ә син белмисеңме ни? Нәрсә турында? Сценарийда язылган Булат Бәйрәмов бии диелгән. Чынлапмы? Чынлап хәзер без син белән вальс биргә тиеш. Ти чакырасың әллә мине? Алай чакырмыйлар бит инде. Чакырмыйлар бит инде. Юк, алай түгел бит инде. Менә булай иттереп. Юк, ансы җегетләр башы я иттереп. Син итәгең нәрсәгә бирелгәнсең син итәгең? Булай. Менә шулай чакырдың да. Вальс бисең киләме? Әйе, вальс. Бием син белән вальс иде. Бии беләсеңме син Алай вальс? сырап алмыйлар инде. Шулаймы? Ничек? Ничек вальс бийләр икән? Кул чабалар. Күңелең булдымы җаным? Булды. Беләсеңме, Гөлназ, Әйе. музыкадан башка бию ничектер ул ахмаклык минемчәме? Аңлашылмый. Бәлки без керербез, ә безгә Дилә Нигъмәтуллина вальс җырлар. Алай булса ярый. Каршы алыгыз сәхнәдә Дилә Нигъмәтуллина.
hava zenger kuklerde diyertines güne kıyar kıymaz kına ar bir tügü Alkışlarınızı çektirsinler şimdi bir kısa ayıcığa. Dilan Nigmatulina. Gülnaz, hem kabattan мәхәббәт турында тагын бер микрофонга сөйләргә туры килер инде. Кем белә? Димәк әйтәле миңа, син журналист кеше, булачак журналист әле. Син журналист түгел, син булачак журналист кеше. Менә синеңчә мәхәббәт нинди була инде ул? Һаман шул бер мәхәббәт инде ул. Мәхәббәт, һаман мәхәббәт. Мәхәббәт ул минемчә әкияти була, баллы була, татлы була, көтеп алынган булаймы? Җаваплы, җавапсыз, типле. Типсез дигән тагын әйме? Күп беләнсә, ләкин син бер нәрсә оныттың, мәхәббәт әле ул тагын. Инде булырга тиеш. Бәхетле һәм газаплы булырга тиеш. Мәхәббәт шуның өчен бит неме теге әлеге мәхәббәт утларында янар өчен менә күптән түгел генә әлеге газаплы мәхәббәткә протест рәвешендә бер җыр язылды. Инде саны ишетеп беләсез радиодан да һәм телевидениедан. Бик популяр җыр. Кинофильм өчен төшерелгән җырыбыз бик популяр булып китте һәм әлеге җырны башкара. Димәк, каршылабыз сәхнәбездә Ландыш Нигъмәтҗанова. Хуш исле гөлләрен син ташлап
kişkine Qalmadım kuş isili güllerde Güllerde kuş isli Məhəbbət kuş indi Tiz yanıp qaldım bitkilərgə Məhəbbət gülləri Tiz sulup üzləri Yürekine erinide tügelime Kilisengide məhəbbət Gitmesin ürterek Gitmesin bir koyşan gitmesin Ömürle şanı suyu Kilerme Kilise de sulmayışa Yaşarme Məhəbbət kilisede Kişede Bugün de Qalsın o yaşarga Yaşarga Məhəbbət gülləri Tiz sulup üzləri Yürekine erinide tügelime Kilisengide məhəbbət Gitmesin ürterek Gitmesin bir koyşan Gitmesin Gitmesin bir koyşan Ulan da Yılmazcanova. Buyurdular akırsa abustaylar. İyi. Gülnaz kelele. İyi. Kelele canım. Ben gitmesin menden bir de. Kurkan men senin işine elini soğanıp tağın gidersin dedi. Bilesің mi? Koy bir kişilerge siz de bilesizdir. Değil mi? Koy bir kişilerge familyalara bik nöp kilişip duran. Mesela Bayramov. Mesela degen оңата мен қойғана бармасам да гілтігі бейрем ясарға айратам еді. Қойғана бармайым бөте жерде бейрем айы. Булат сен білесің менде фамилия келішіп тұра. Мақтаншықов дейілген. Білесің мен Мақтаншықның қойсты шоғышық екенін. Ябық Гүлназ. Ябық. Яқшы шеткері кеттік. Темадан біраз ғана. Міне қазір сахнаға шығашақ егітінің бірінші тапқыр мен есім фамилиясын ешіткеш, мен аны ғұман псевдоним деп ойлаған едім. Нәрсе, Лучиано Поворотти мәлі? Не Лучиано Поворотти болсын енді. Кімсің? Круче. Салауат Минниханов. Қаршалығыз сахнада. Салауат Минниханов. Зәңгәр шәшәк бүләк Иттем мин сиңа Зәңгәр гөлдәй иде Күзләрең Синең шушы нурлы Күзләреңнән Сиян дигән сүзләр Эзләдем Зәңгәр шәшәк бүләк Иттем
gittim sina Mikine şezeger gülmegin Aylık işte seni izlep gittim Asin ürkemliktir kilmedin Sen gerçeşek bulak İtimin sina Onlarına sebep Toradam Mekabetim zinhar Geri kokma Seni güle özlem Yoratam Sen gerçeşek bulak İtim sina Aylık işte seni izlep gittim Asin ürkemliktir kilmedin Sen gerçeşek bula gittim sina Bir gilir şazagar gülmegin Aylık işte seni izlep gittim Asin ürkemliktir kilmedin Aylık işte seni izlep gittim Asin ürkemliktir Özlep yorattam Salavat Minnixanov. Bulat senin зонтигің бар ма? Kul şatır mı? Ну, қыл шатырың. Yok, işlemeydi oldu. Сен көрмейсің міне урамда яңғыр яуа, бұлыт келе, әлі бұлытның да нендей қарасы келе, қош. Kim alıp gelen yol karası bulatını? Ирке алып келе. İrke kızımız mı şunday? Ирке алып келе. Демек шақырамыз сахнаға Ирке. Қаршы алығыз. Akışlar yolundan gele Yeşilli qara bulut Yürekte
Estradamızda en irke jırşımız İrke. Bulat. Ew. Benim bir sıram var ya çünkü sessiya yakınlaşa. İşini bir, işini. Birini. Әйе, да. Менә син имтиханнарыңны ничек бирәдең ул? Укыганда. Студент вакытта мı? Әйе. Ничек дип уйлыйсың син өзең? Укыгансыңдыр инде, ятлагансыңдыр инде шушындай калын китапларны. Шуңа ышанасыңмы? Сиңамы? Юк. Yok, biz rәхәтләнеп бирәбез сессия җиткәнче без рәхәтләнеп типтереп, җырлап, биеп, күңел ачып яшыйдырык, укымыйдырык. Аннары. Сессия килеп җиткәч, иртәгә имтихан буласы көнне без барыбыз да тезелешеп бер бүлмәдә Аллага ялварадырык, белгән дуаларыбызны укыдырык. Беләсеңме, ярдәм итәдер. Шут кенә кызыл диплом бирмәделәр. Аздан гына калдым. Барысын да укып бетермәгәнмендер инде, димәк. Шулайдыр. Тагын бер усул бар әле. Тагын бер усул бар. Синең усулың бар. Әйе, менә без мәктәптә укыганда укыйдырык та һәм сирень чәчәкләре ашыйдырык. Теге биш ташларын. Юк, без бөтенсен тәргәшләре белән. Синме инде ул сирень агачларын бозучы? Юк, мин түгел. Кем? Кем дип уйлыйсың соң? Илшат Валиев. Дөрес. Каршы алыгыз, Илшат Валиев. Oylı bir kişini de soyrağında kuşlar direkte ak sirinin oppak şeşikeleri birgen idin miğa bulekke ak sirinin oppak şeşikeleri birgen idin miğa bulekke şundan birli ak sirinler kursam yüreğimde utlar kağına ak sirinler tutkanı kısılı kız yüreğim sina tartılar Sirinlerin bigrek matur idi Yüreğinin yağın alırlık Sirinlerge yoğup kaldım iken Senin yüzündeki maturluk Sirinlerge yoğup kaldım iken Senin yüzündeki maturluk Senin yüzündeki maturluk Big zor rahmet. İlşat Valiyev. Rahmet. Искиткеч моңлы тавышы белән моң иясе Башира Насырова. Каршы алыгыз.
Башира Насырова. Баршалығыз сәхнәдә Гүлназ. Гүлназ. Жылы матур айлы түнді сенің сұлышыңны тоям Дулқынланған қоларыңа өзімнің қоларына қоям Бұл бейуім сенің үшін Біз бүгін екеугені қора түнде ялғыз етіп Мені қалдыра көрме Бұл бейуім сенің үшін Біз бүгін екеугені қора түнде ялғыз етіп Мені қалдыра көрме Мені қатырақ құшақла Йөрәк жылымны тыярла Синең жанда сөю белән Минем жаным саярла Бұл бейуім сенің үшін Біз бүгін екеугені қара түнде ялғыз етіп Мені қалдыра көрме Бұл бейуім сенің үшін Біз бүгін екеугені қара түнде ялғыз етіп Мені қалдыра көрме Қалдыра көрме Бұл бейуім сенің үшін Біз бүгін екеугені қара түнде ялғыз етіп Мені қалдыра көрме Бұл бейуім сенің үшін Біз бүгін екеугені қара түнде ялғыз етіп Мені қалдыра көрме Қалдыра көрме Бик зур рәхмәт. Гүлназ. Қарап болған беттегесі біреу. Кім? Бір жершібіз. Нәрсе болған? Секірген бір Қоян жершібіз. секірген? Төбеден секірген. Парашюті болғанмысың? Болған парашюты болған. Ашылғанмы? Ашылмаған парашют. Нишлеген? Нишлеген кибетке барып тесін алыштырып келген. Ей Булат, сенекі гіл шулай болыр инде. Сәхнәгә иң экстремаль җырчыбызны Фәрит Таишевны чакырам. Каршы алыгыз, Фәрит Таишев.
Әллә күкләрдә кояш, әллә күкрәктә кояш, йөрәкнең дөрләп янган мәле. Таныш йөзләр ят кебек, күңел тулпар ат кебек, шулдыр күрәсең гыйшык хәле. Сорау бирмәгез, ниләр булды димәгез, хыяли дип көлмәгез, кадап җанга. Мин бик ерак, җиде таулар артында, җиде диңгез артында, мин бит монда. Балдай хөрмәләр пешә, былбыллар иңгә кунып сайрый. Иркә быландай ярым, үземә насыйп карым, бишек үрергә гөлләр сайлый. Сорау бирмәгез, ниләр булды димәгез, хыяли дип көлмәгез, кадап җанга. Мин бик ерак, җиде таулар артында, җиде диңгез артында, мин бит монда. Әллә күкләрдә кояш, әллә күкрәктә кояш, йөрәкнең дөрләп янган мәле. Таныш йөзләр ят кебек, күңел тулпар ат кебек, шулдыр күрәсең гыйшык хәле. Сорау бирмәгез, кайдасың син димәгез, хыяли дип көлмәгез, кадап җанга. Мин бик ерак, серле сөю илендә, йөзәм бәхет күлендә, мин бит монда. Фарид Таишов! Рәхмәт. Әмит абыстайлар қойырды деп. Мен бір өзім генә Гүлназның Сәдәр шутлый башладığında шутлый нәрсә белмим, ишин акырына чыгар микән, юк микән? Шутлый дигәннән бер мәзәк искә төште. Әйнә теге абый килеп утыра инде һәр вакыт. Мин нәрсә сөйләсәм дә. Зур рәхмәт сезгә. Һәр вакыт килеп елмаеп тора. Шутлый дигәннән очрашканнар ди, tilki, бүре, аю яз җиткәч инде кышны үткәргәннәр дә хәзер теге tilki белән бүренең җиннары кыйлып беткән ди. Аюны шундай ялык-йылы килеп тора җиннары, үзегез аңлыйсызмы? Аю бит инде аю. Хәзер сорыйлар икән, нәрсә булды, ничек анда tilki әйтә, менә мин ди кышка кергәндә ди, авылга кирдем дә тавык ясына ди, тавыкларны ашый башладым да, әкренләп ди, тавыклар күп ди, яз җиткәч шутлый башладылар ди тавыкларны. Мин дә күреп алып, кирәкне бирделәр ди, tilki әйтә, җиннарны җылкып бетерделәр ди, җиннарны. Шулай итеп хәзер бүре әйтә, менә мин ди кирдем ди ниләргә, сарыклар уясына ди, сарыклар абзарына кирдем. Анда рәхәтләнеп сарыклар белән туклана башладым, кыш җитүгә ди. Яз җиткәч саный башладылар сарыкларны. Мине дә күреп алдылар да,
Kiragimni berdiler diye. Ай ayta, ayдан сар. Син ничексең, ничек шулай ди. Менә мин ди төзелешкә менгән идем ди. Анда Кытайлар ди, кем сынасың ди ул Кытайларны ди. Җәмәгать рәхмәт тиге абыйга рәхмәт. Елмаеп килеп утыра. Дәвам итәбез концерт программасында чит милләттән бер кешене дә чакырмадык. Үзебезнекеләр, татарлар гына каршы алыгыз. Гүзәлләрнең гүзәле Гүзәл Уразова. Şaklarını, o şaklarını mımlı bir jır itip, yüreğimde menge saklarımın. Sündü sıman kuyaş köklerimde, sen gitmişsin canға sen güne. Senden başka irken senden başka, yüreğimni anlar kim gene. Sündü sıman kuyaş köklerimde, yüreğimni anlar kim gene. Tağın yazlar kildi karşısına, көңілләрім тағын ярсына. Хәбәр салсаң бірле өтләр булып, йөгерер идем синең каршыңа. Сөнде сыман кояш күкләремдә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка, йөрәгемне аңлар кем генә. Сөнде сыман кояш күкләремдә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка, йөрәгемне аңлар кем генә. Синнән башка иркәм, синнән башка, йөрәгемне аңлар кем генә. Гүзәл Уразова. Бу дөньяда һәр нәрсә парлы яратылган. Мәсәлән, кояш белән ай, көн белән төн. Шуңа күрә Гүзәл Уразованың парын чакырыйк. Илдар Хакимов. Ойлап әйт сүзіңні ашықма,
adashkan Bergine birilgen yaşerge Sıkırap yanmasın bezning can Oylap eyt sözüngini Көңілләр хисләргә тиренгән Бер сүздән җиде кат күкләргә Очарлык көч безгә бирелгән Ойламый әйтелгән нахак сүз Төзәлмәс яралар ясаган Әйтегез әрнүсіз ярасыз Бар микән арада берәр җан Уйлап әйт сүзеңне Күңелләр хисләргә тиренгән Бер сүздән җиде кат күкләргә Очарлык көч безгә бирелгән Үксеген йөрәкнең Ничекләр сөртергә яшьләрен Сүзләрнең гынахы җуелмас Белмибез бит күпме яшәрен Уйлап әйт сүзеңне Күңелләр хисләргә тиренгән Бер сүздән җиде кат күкләргә Очарлык көч безгә бирелгән Уйлап әйт сүзеңне Күңелләр хисләргә тиренгән Бер сүздән җиде кат күкләргә Очарлык көч безгә бирелгән Очарлык көч безгә бирелгән Уйлап әйт сүзеңне Уйлап Dilber Hakimov. Her vakıttaki konsertlerde, nilerde, meclislerde haman kızlarga bağışlap jırlar jırlıyorlar. Bugünden alıp әлеге гаделсizlikке şik koyacakmız. Jigitler var mı залда? Birau, ikeu, üçeu, dörteu. Kalkanları jigitler түгел. Yo'qon, boshqacha hozir aldaga chiqashaq jurishimiz yigitlarga bag'ishlab ta jir. Naq mana totar yigitlarini kuchli olqishlar bilan qarshi olamiz. Siz ham biz yaratgan jurishimiz Alsu Habibullina. Yazlar җиткәч алмагашым туй күлмәге киясен килә йомшак назлап кына син инде саф диясен ниләр булды сиңа бүген
ipek kıyıp şeşegini, aklığını yugaltma. Kaytırma deyip saklı kire, iskencilden yuratma. Niler buldu sina bugün şeşegini kıyası. Olsun sonlu irdelerde mahturluğun juyası. Şeşeklerin toptalğanda şayan jilin yokular. Big ağır vakıtlarında göz yaşların tem yuvar. Niler buldu sina bugün şeşegini kıyasın. Olsun sonlu irdelerde mahturluğun juyasın. Niler buldu sina bugün şeşegini kıyasın. Olsun sonlu irdelerde mahturluğun juyasın. Olsun sonlu irdelerde mahturluğun juyasın. Olsun sonlu irdelerde mahturluğun juyasın. Qarşı alğız. 4 tatar yigiti, Qozon yigitlari. Көкте yıldız yanıp dıra, gümüş nurlar damıp dıra. Kötemin altınım sine şundu yutunda, kötemin yoksana yüreğim bugünde. Көкте yıldız yarsıp dıra, yüreğimde şenşip dıra. Nigasın aşkına şulay benim yürek, nigasın yuvatmay meni yeşil direk. Yeşil direk, direk, direk. Senin hakta sırın gülde, akırın güne isken jilde. Matur bir şer iştem irken senin hakta, lakin o şer elle fayda dik yirakta. Min ketem, sağlık ketem. Minem yürek seni sağlık yürkem tümdür dile. Şuna bu tünne sima büle. Matur bir şer iştem irkem senin hakta, şuna bu tünne sima büle. Lakin o şer elle fayda dik yirakta. Көкте yıldız yanıp dıra, gümüş nurlar damıp dıra.
Көтәм мин алтыным сине шундый төндә. Көтәм мин юксына йөрәгем бүгендә. Көтәм мин алданым сине шундый төндә. Көтәм мин юксына йөрәгем бүгендә. Көтәм мин алданым, көтәм мин бүгендә юксына йөрәгем, көтәм мин. Qozon jigitleri. Kişi alkışlar indi kızdırdılar Allah'a şükür katağında kızuraq bulacak. Ne için degene көптен түгілгіне әлегі залда өзінің сольный концертін берген. Кім деп ойлайсыз? Айдагыз бірге кішілі алкыштар білен қаршы алайық. Альфина Асқамова! İzleme, yatlarını kuzleme. Min bir dolu izlegen sen yarım. Elle koyan kütken, Hıday nasip etken. Yanışında yeri bit barım. Oynatına yarat, gözlerime karab. Eyteli bir yaratam büyük. Yazның nurlarından, Jeynin gülleri nazlar kütüm yaratıp sıyır. Oynatına yarat, gözlerime karab. Eyteli bir yaratam büyük. Yazның nurlarından, Jeynin gülleri nazlar kütüm yaratıp sıyır. Kulağına yaşırma sırrını, anlatılsın hıyallar yıldızı. Jidinci kat gökten ümit bilen kütken, min bit ol yıldızın bir kızı. Oynatına yarat, gözlerime karab. Eyteli bir yaratam büyük. Yazның nurlarından, Jeynin gülleri nazlar kütüm yaratıp sıyır. Oynatına yarat, gözlerime karab. Eyteli bir yaratam
Менә безгә кул чабалар. Безгә бусы безгәдер инде. Сың булса да уң булсын дип индейме? Зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, мөхтәрәм җәмәгать. Килгәнегез өчен. Шуның белән бүгенге татарча салянкабыз тәмам, барчагызга да кабаттан исәнлек, саулык, шатлык, куанычлар теләп, без сезнең белән сау булышабыз. Сау булыгыз. Алдагы очрашларга кадәр.